Уңайлы да шулай булуы. Икенче яктан бу безгә уңайсыз да. Чөнки мәктәпләр ата-аналар бергә җыелалар да, ата-аналар әйтәләр, безгә татар теле кирәкми, безгә кирәк менә башка фәннәрне укыту. Һәм шуның белән шул. Һәм бернинди югары оешмада, бәлки анда министрлыкта бу мәсьәләгә шулай булган чиракта йогынты ясый алмый. Аның законында да шулай каралган. Катышырга тиеш түгел дигән. Шуңа күрә менә бу юнәлештә безгә уйларга кирәк, ничек итеп ата-аналар белән берлектә менә бу мәсьәләне әлбәттә һәрбер ата-ана үзенең баласын яхшы белем алырга тели. Сез без ничек кенә үгетләсәк тә, татар теле өйрәтегез дисәк тә, ата-ана юк, минем балам иң беренче чиратта яхшы белем алырга тиеш. Кемнең акчасы бар, сез беләсез, менә бездәге байларда үзләре сәхнәгә чыгып, татарча укытык диләр, ә үзләренең балалары кая укып йөриләр? Читтә укып йөриләр. Шуңа күрә моны без аңларга тиеш, һәм ничек итеп бу мәсьәләдә кызыксындырырга һәм мәктәп көчле булырга тиеш. Мәктәп менә ни өчен Дмитровградта, шул ук Самарада, башка җирләрдә мәктәпләр көчле мәктәп директоры, көчле укытучылар, көчле итеп рус телен бирәләр, көчле итеп математиканы укыталар. Шуңа күрә балаларны да шәһәрнең икенче башыннан ата-аналар алып киләләр шушы мәктәпкә дип. Һәм әлбәттә инде татар телендә укыталар, сүз дә юк. Шуңа күрә безгә көчле мәктәпләр булдырырга кирәк, көчле укытучылар булдырырга кирәк. Шул очракта гына һәм көчле фәннәрне бирергә кирәк, көчле итеп башка фәннәрне. Шул очракта ата-аналар китерәчәкләр балаларын. Хәтта мин белән рус балаларын да кайбер вакытта китерәләр мәктәпкә, чөнки анда тагын бер тапкыр әйтәм, көчле фәннәр. Шул гына жолы үгетләп ата-аналарга теге әйдәгез инде телне, гырыф-гадәт саклыйм дип ул заман үтте. Үтте кызганычка каршы ул заман. Монысы бер. Мин менә бу яктан инде көтәм, әлбәттә ярдәм безнең байларыбызга да. Мин хәтта чыгыш ясаган конференцияда әйттем, мин әйтәм, безнең байларыбыз катнашырга тиеш бу эштә. Борынгы заманнарда да мәдрәсәләр ачканнар, мәгарифкә ярдәм иткәннәр. Кайбер чиракта безнең байларыбыз җыелып, шул Казанга да җыелып, кем нәрсә нинди байлык туплаган, кем нинди оешма ачкан, кем нәрсә эшләгән дип мактанудан гына торалар. Ул безгә кирәкми, безгә кирәк, син шушы байлыгыннан файдаланып татар өчен монда җыелдың икән, нәрсә эшләдең? Нинди мәктәп ачтың, нинди мәгарифкә ярдәм иттең, нәрсәгә? Менә бит Миңнабич бик матур итеп санап җибәрде. Эшләгән җегетләребез бар. Нишләп безгә хусусый мәктәпләр ачмаска? Менә безнең еврей дусларыбыз хусусый мәктәпләр ачты, чират шунда балаларын шунда бирергә. Без нәрсә шуны булдыра алмыйбызмы? Дәүләт акчасын бирә, хезмәт хакын бирә, әсбапларын бирә, башкаларын бирә. Шул балалар бакчаларын тотырга гына мөмкинчелеге безнең байларның бар. Менә мен тиеш дигән фикерне әйтәсем килә. Икенчедән, әлбәттә бүтән көчне безгә нәни балаларга уйнау формасында телгә мәхәббәт тудыру юнәлешендә эшләргә кирәк. Менә бу булачак телевидениедагы программа тапшыруда уен формасындагы бала 5 яшькә кадәр бүтән нәрсәне үзләштерә. Менә Галкинның тапшыруларын карыйбыз бит инде барыбыз бергә. Нәни балалар чыгып, нәрсә генә эшләмиләр. 5 яшькә кадәр бала бүтән нәрсә 2, 3, 4 телне белә ала кирәк булса, әгәрдан белән шушы тиешле методиклар белән без шөгыльләнәбез икән. Безнең яһуд дусларыбызның бүтән программалары юнәлдерелгән нәни балаларга, 5 яшькә балалар белән эшләүгә. Шуңа күрә аларның балалары менә күп юнәлештә теге талантлы да белеп дә булып сәлә. Балалар бакчаларында. Анда biz de özümüzün yağımızda şuşunday uynau formasında укыту программа эшләтү өчен федераль автономиядә регионнарга ярдәм итә. Менә без алып килдем, менә безнең Курчак театрын без таратып бирдек. Уйнау формасында бөтен регионнарга 40 регионга тараттык үзебезнең автономия составында. Шулай ук менә мәктәпләр өчен мин сезгә күрсәтә алам, бирәм Миләүшә. 3 секунд кына ачып алмасагыз. Сез аны күрдегез, күрсәттем мин сезгә. Мәктәпләргә шушындай бүтән мәктәпләргә таратып бирдек. Культурный наследие, монда бүтән татарларның портретлары, шагыйрьләрнең һәм татар тормышыннан картиналар, сабантуйлар, әбиләр, бабайлар, шәүчеләр. Без тагын бу нәрсәләрне шишәкбез һәм бүтән регионнарга, шулай ук үзебезнең автономиялар регионнарга таратырга хәзер. Уян күчтәнәше дигән әби белән бала сөйләшә уйнау формасында. Менә мин буларны нәрсәгә генә нәрсә формасында гына әйтәм, безгә күбрәк менә балага тел белән кызыксыну, хөрмәт уятырга, шуның аркылы эшләргә кирәк дигән фикерне менә докладчылык чыгышында да ул бик дөрес яңгырады.
Тагын бер бик дөрес булды тел сменалары турында без дә үз ягыбыздан Идел яшьләр үзәге белән тел сменасын уздырабыз. Менә хәзер Идел яшьләр лагерында 160 бала инде тел сменасында моңа кадәр әле берничә ел элек китерә алмыйдыр, тутыра алмыйдыр. Хәзер конкурс шунда китерергә. Безгә дә бу сменалар 2 сменага күчтек, без дә тагын бер смена оештырдык. 90 бала алдык. Тагын исән сау булсак, тагын шушыны арттырырга дигән исәптә торабыз. Һәм докладчы әйткән, шушы регионнарда, чит регионнарда шушындай сменаларны булуын без яклап чыгабыз. Менә Төмәндә 120 бала булачак, тагын Новосибирскида 60 бала, тагын да шулай оештыра алабыз икән, без ярдәм итәргә әзер. Бәлки теге вожатыйларын да җибәребез, методикаларын да җибәребез. Башка яктан да зинһар шул нәрсәләрне оештырып, бөтен баланы гына Казанга чакырып, әлбәттә без бу мәсьәләне хәл итеп бетерә алмыйбыз. Һәм инде тагын бер безнең грант мәгариф мәдәният министрлыгы аркылы безнең регионал автономиялар грант алалар. Менә 5 миллион таратадыр. Быел президентка хат яздым, 10 миллионга кадәр күтәрергә дигән ризалыгым бирде. Зинһар, менә сез дә катнашсагыз, без әйтеп киләбез инде автономияларга да күбрәк грантларны языгыз, шушы балаларны укытырга, өйрәтергә, яки анда теге телгә мәхәббәт тудыра торган конкурсларга, фестивальләргә җыен тузда язмаган, ниләр язмагыз зинһар, теге ниндидер зурлар оешып кына чәчеп утыра торган гына чараларга грант бирдермибез. Грантлар әйбәт 250, 300, 400 меңгә кадәр бар. Зинһар шуларны сез дә менә безнең җитәкчеләр белән бергәләп катнашсагыз, бик әйбәт булыр иде. Biz ул яктан менә алып та барабыз, ярдәм итәбез грантларны оештырганда. Һәм соңгы тагын бер фикерне әйтәсем килә. Аңларга кирәк, безнең белем бирү системасы нык үзгәрә. Менә монда да әйтелде, электроник кулланмалар, интернет. Тагын бер 10-15 елдан без күргән мәгариф системасы булачак түгел. Бөтенләй мәктәпкә килмичә, яки югарыга килмичә укырга да, өйрәнергә дә булачак. Төрле укыту программалары шушы интернет аркылы алып, бала укучак һәм закон да моңа мөмкинчелек бирә. Менә электрон образование законлаштырылган, читтән торып уку законлаштырылган, дистанцион уку законлаштырылган. Шуңа күрә без моны да уйларга кирәк. Бу нәрсәләрне дә күбрәк менә шуңа игътибар бирергә кирәк, минемчә, шушы нәрсәләргә дә, шушы интернет